Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектыбызны дәвам итәбез. Бүген сүз театр режиссеры ТССРның сәнгать эшлеклесе Рауил Тумашев турында. Аның иҗаты һәм тормышы белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Театр режиссеры ТССРның атказанган сәнгать эшлеклесе Рауил Рахим улы Тумашев 1923 елның 21 апрелендә Түркстан ССР, хәзерге Казакстан Республикасы Семипалатинск шәһәрендә татар сәнгате әһелләре гаиләсендә туа. Әтисе Рахим Тумашев Семипалатинск рус драма театры каршындагы татар труппасының режиссеры. Әнисе Кәшифә шул труппаның артисты була. Рауилгә 10 яшь вакытта озак һәм каты аурудан әтиләре вафат була. Ике бала белән тол калган әниләре Мәскәүдәге Дәүләт театры сәнгате институты ГИТИСта укуы сәбәпле балалары Рауил һәм Зөмәрәне курсташлары ярдәме белән Мәскәүдәге балалар йортына урнаштыра. Рауил 7 сыйныфны шунда, урта мәктәпне 1941 елда Казанда тәмамлый. Бөек Ватан сугышы башлану белән хәрби хезмәткә алына һәм ел ахырына кадәр оборона заводында эшли. Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен Кызыл Йолдыз ордены, Польша Халык Республикасының казанышлар өчен Көмеш Хач ордены белән бүләкләнә. 1946 елда капитан Рауил Тумашев демобилизацияләнә һәм ГИТИСның режиссерлык факультетына укырга керә. Остазлары Попов һәм Кнебельнең яраткан укучысы була. Молотов стипендиясе алып укый. Режиссер буларак менә минем өстәлдә хәзер минем хуҗам остам Алексей Дмитриевич Попов дигән миңа бүләк ителгән бу миңа дустым бүләк иткән иде. Алексей Дмитриевич Попов мине былай бәяли иде. У него талант более психологический, аналитический. 1951 елда Казанга кайтып, Татар Дәүләт Академия театры сәхнәсендә Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану драмасы буенча диплом спектакле куя. Уңышлы дебюттан соң яшь режиссерны Татар Дәүләт Академия театрына эшкә чакыралар. Рауил Тумашев үзенең 10 ел иҗат гомерен шушы данлыклы коллективка багышлый. Ул татар сәхнәсенә дөнья классикларының, рус һәм татар драматургларының әсәрләрен күтәреп, 20ләп спектакль чыгара. 1962 елда Рауил Тумашев Татар Дәүләт күчмә театрында эшли башлый. 1963 елда әнисе Кәшифә Тумашева пенсияга киткәч, театрның баш режиссеры булып кала. Һәм 1985 елның ахырына кадәр шушы театрны җитәкли. Яшь драматургларның беренче әсәрләрен кую, аның иҗат биографиясенең иң игелекле өлеше. Туфан Миңнуллин, Аяз Гыйләҗев, Илдар Юзеев, Ризван Хамид, Юнус Әминов, Юнус Сафиуллиннарның беренче әсәрләрен сәхнәгә нәкъ менә Рауил Тумашев чыгара. Илдар Юзеев ул вакытта театр чын мәгънәсендә драматургларның иҗат лабораториясенә әйләнде дип искә ала. Туфан Миңнуллин режиссерны бик ихлас, театрга искиткеч бирелгән, тәрбияле, акыллы кеше дип бәяли. Һәм татар театры репертуарын нигездән яңарткан әһәмиятле вакыйга буларак кабул ителгән спектакльләр өчен 1976 елда Рауил Тумашев Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Талантлы режиссер күп еллар дәвамында Казан театр училищесында, Казан мәдәният һәм сәнгать институтында режиссура һәм актерлык осталыгы буенча дәресләр бирә. Чит ил драматургиясенең иң затлы әсәрләрен сайлап тәрҗемә итә. Рауил Тумашев 2016 елның 2 гыйнварында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә.